Рөстәм Нургалиевич Миңнехановка. Менә шундый программалар бар республикада. Төрле-төрле программалардан менә 15 гаиләгә бүген без инде фатир алырга без менә шундый акчалата сертификатлар бүләк итәбез. Монда инде безнең яшь гаиләләр, монда инде безнең үзебезнең ветераннарыбыз, Чечнәдә, Афганистанда хезмәт иткән үзебезнең азнакайлылар, шулай ук инде ипотека буенча, социальный ипотека буенча табибларыбыз, укытучыларыбыз менә шундый квартирларга ия булдылар. Сертификат на сумму 1 миллион 941 тысяча 84 рубля вручается Буриной Фариде Мансуровне в рамках федерального закона номер 5 от 12 января 1995 года о законе о ветеранах. Рәхмәт, Әйе. балакаем. Рәхмәт. Аллага шөкер, менә бит килеп җитте. Шулай бит әле учетка күптән генә басмаган, шулай бит кайчан быел гына баскан идегез бит. Ул йөрәк. Әйе. Әйе, шуңа күрә дополнительно менә бастыгыз. И почти 2 миллион акча менә. Рәхмәт, балакаем. Менә сезгә бик зур рәхмәт. Сертификат, подтверждающий факт о том, что Шарифуллина Светлана Ринатовна получает сумму 954 432 рубля. Биш ел менә Ал программа яңа эшли башлады бит әле менә бер-ике ел менә бирә башладык. Сегодня у нас состоялось торжественное мероприятие, посвященное поздравлению участников, которые получили и субсидии, и квартиры по действующим республиканским и федеральным программам. Сегодня раздали пяти семьям субсидии. Это у нас такие категории, как участники боевых действий, инвалиды, семьи, имеющие детей-инвалидов. Получила сертификат уведомления вдова участника войны на сумму 1 миллион 900 тысяч рублей. И также четыре семьи, одна молодая семья и трое семей бюджетных работников получили у нас квартиры в новостройках по программе «Социальная ипотека». Рәхмәт сезгә барыгызга да, киләчәктә дә менә шулай исән-сау гына эшләп, зур-зур уңышларга ирешеп, бергә-бергә сөенешеп, Азнакайны күтәреп, балаларыбызга сөенеп, озын-озак яшәргә язсын. Рәхмәт бик зур барыгызга да. Хочу от всей души поблагодарить администрацию президента Татарстана, вас именно, Ләйсән Ильшатовну, за то, что позаботились о моей матери. Большое спасибо вам за это. Я от всей души вас всех поздравляю с новосельем. Вы, наверное, посмотрели квартиры, да? Уже знаете. Хорошие, хорошие квартиры, хорошие дома. Спасибо вот нашим нефтяникам. Они в свое время вот построили умные счетчики, да, Руслан Маратович? Прекрасный, хороший микрорайон, благоустроенный, благоустроенный. Сейчас еще детские игровые площадки мы еще привезем. Там и школы, и детский сад, культурный центр, парки, скверы. Но все условия есть. Все условия есть для комфортного проживания. Поэтому от всей души мы вас поздравляем с этим праздником, с новосельем. Исән-сау булырга, балаларны исән-сау гына үстерергә, чирләмәскә, бөтен пандемияләр, бөтен чирләр узсын, узып китсен. Менә Илдар Фиралович, главный врач, безнең белән. Менә шулай маскаларны киеп, бер-беребезне саклап, матур итеп яшәргә язсын. Сезгә инде бәхетле тормыш телим. Балаларыгыз белән, үзегезнең гаиләгез белән матур итеп исән-сау гына яшәргә от всей души поздравляем. Рәхмәт сезгә.